Hayırlı irte Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Берләшкән Гарәп әмирлекләренең азык-төлек һәм су куркынычсызлыгы министры белән очрашты. Татарстанда Якутия көннәре дәвам итә. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетында Саха-Якутия Республикасы делегациясе белән очрашу узды. Нәүрүз фестивалендә Буа дәүләт драма театры халык җырлары, уеннары, гырыф-гадәтләрен чагылдырган Шыбага спектаклен күрсәтте. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Берләшкән Гарәп әмирлекләре дәүләте министры Мәрьям бинт Мөхәммәд әл-Михайри белән агросәнәгать һәм азык-төлек әзерләп сату өлкәсендә уртак проектлар мөмкинлеге турында фикер алышты. Между Россией и Объединенными Арабскими Эмиратами расширяются связи в экономической, культурной, гуманитарной сферах. Продолжает наращиваться торговые и инвестиционные взаимодействия. Ну и результат в прошлом году рост российский и эмиратский товарооборот увеличился на 77%. Россия ислам дөньясы стратегик караш төркеме утырышыксаларында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Россия һәм ислам дөньясы илләренең якынаюы күп полярлы дөньяда уңышлы партнерлык мөмкинлеген раслый дип билгеләп үтте. Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин Татарстанның сатып алулар буенча дәүләт комитеты коллективына яңа җитәкче Руслан Сабировны тәкъдим итте. Үзегезгә йөкләнгән вазифаны лаеклы төстә үтәрсез дип ышанам, диде Татарстан хөкүмәте башлыгы. Татарстанда Якутия көннәре дәвам итә. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетында Саха-Якутия Республикасы делегациясе белән очрашу узды. Бөтен дөньядагы татарларны берләштерүче иҗтимагый оешма эшчәнлеге белән танышырга Саха-Якутия Республикасының тышкы багланышлар һәм халыклар эше буенча министры урынбасары Владимир Спиридонов, Саха-Якутия Республикасының Татарстан Республикасындагы вәкиле Рамил Закиров, башка вәкилләр һәм Якутиядә яшәүче татарлар килде. Премьер-министр урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Шәһрәзи Васил Габдулгаязов исеменнән чын күңелдән сәламлыйбыз. Хош килдегез. Данис Шакиров Бөтен дөнья татар конгрессының эш тәҗрибәсе белән уртаклашты. Кунакларның фикерләре дә Саха Республикасының мәйданы кебек киң, бриллиантлары кебек төгәл әйтелде. 1989 елгы җанисәп алу нәтиҗәләре буенча Якутиядә 17478 татар яшәгән, ә 2010 елда 8000гә калган. Саха Республикасының туган як татар мәдәни үзәге иҗтимагый оешмасы рәисе Игорь Халилов 2021 елда узачак Бөтен Россия халык санын алуга актив әзерлек бара. Без татар дигән сүзнең горур яңгыравын телибез дип билгеләп үтте. Шулай ук Якутиядә федераль сабантуй уздыру мәсьәләсе күтәрелде. Эшмәкәр Флорид Хафизов бюрократия мәсьәләләрен хәл итсәк, Татарстанда химия өлкәсендә бизнес проектны гамәлгә ашырыр идек дип белдерде. Бериштан, соңгы елларда Татарстан белән Якутия арасында сәүдә әйләнеше 4 миллиард сумны тәшкил иткән. Очрашуда катнашкан галим Дамир Исхаков якутлардан үрнәк алырга кирәклеген искәртте. Якутлардан шундый татарлар үрнәк алалар. Моның объектив сәбәпләре бар. Якутлар бик еракта яшәгәч, теге салкын урында анда башка халыклар бик күп түгел. Алар үзләре анда компактны яшиләр. Әмма шуның өстенә алар бик игътибар итәләр үзләренең милли культураларына. Анда авыл халкы да күп кенә аларның сакларга җиңелрәк. Шуңа күрә менә якутларның милли традицияларга нигезләнгән хәзерге заман культурасы да бар. Мәсәлән, без аларның беләбез бик югары кинофильмнар югары дәрәҗәдә эшләнгән, спектакльләр дә шулай ук. Алар барысы да миллилеккә корылган. Кай вакытта татарларга шул җитеп бетми. Без теге яңа агымнарга бирелеп, үзебезнең милли тамырларны онытып җибәрәбез кай вакытта. Татар белән якутларның уртаклыклары да бик күп. Ул телдә дә чагыла. Мәсәлән, кубыз сүзе, ягъни ике милләт тә бер кубызга биетә ала. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.
Казанда 1 сентябрьгә мәктәп ашханәләрендә 2000 ярымнан артык өстәмә урын әзерләнә. Капиталь ремонттан соң Салават күпере һәм Арт Сити торак комплекслары беренче укучыларын кабул итәргә җыена. Шәһәр мэры 16 номерлы татар-инглиз гимназиясендә булды. Биредә шулай ук яңартылганнан соң төшке ашка килүчеләр саны арта. Бу өстәмә урыннар барлыкка килү белән бәйле. Өстәвенә башка бик күп мәктәпләр дә яңартыла. Аларда хәтта ашханә урынына ресторан була. Синоптиклар казанлыларны һава шартларының начараюы турында кисәтә. Көндез урыны белән яшен һәм секундына 18 метрга кадәр көчәючән җил көтелә. Сак булыгыз, бигрәк тә машина йөртүчеләргә игътибарлы булырга кирәк. Һава торышының бозылуы юл хәрәкәтенә йогынты ясый. Павлиннар, күркәләр, башкорт үрдәкләре, Хылмагор казлары һәм Эму тәвә кошлары. Алших авылыннан Мулеевлар хуҗалыгы зоопаркны хәтерләтә. Тәвәләрне хуҗабикә чагыштырмача күптән түгел генә сатып алган. Кошлар безнең һава шартларына ничек ияләнгән һәм үзләрен ничек тоталар? Бу хакта безнең сюжетта карагыз. Тәвә кошы асрау Светлана Мулееваның күптәнге хыялы була. Интернетта озак эзләгәннән соң Эму Австралия тәвә кошы сатучыны Саратовта таба ул. Шул ук тыкымлы кош йомыркасын Чувашстанда яшәүчедән сатып ала. Изначально просто купила яйцо. Иң элек кызык өчен генә дип йомырка сатып алдым. 5 йомырканың икесеннән тәвә кошлары чыкты. Быел тагын берне сатып алдым. Хәзер кошларга 2 яшь, ишек алдында йөгерергә яраталар. Әлегә аларның кайсысы кыз, кайсысы малай икәнлекне төгәл әйтеп булмый. Бу 1 елдан соң гына билгеле булачак. Әмма рационнары башка йорт кошларыныкыннан берни белән дә аерылмый. Едят то же самое, что курица мы вот варим. Тавыкларга нәрсә пешерсәк, тәвәләр дә шуны ашый. Пешкән арпа, комбикорм, кышын кипкән үлән бирәбез. Ашау ягыннан алар талымсыз, җайлы. Тәвә кошлары ишек алдында йөрүче башка кошлар белән дә дустан мөнәсәбәттә. Тик шулай да артык кискен хәрәкәтләр ясаганны яратмыйлар. У них каждое утро пробежка, они вот. Алар көн саен иртән чабалар, аякларын ясалар. Шуңа да аларга иркен урын кирәк. Бик тиз йөгерәләр. Моңа истәп хуҗабикә павлиннарда тота. Бу экзотик кошларда хуҗалыкта очраклы рәвештә генә барлыкка килгән. Алар инде 4нче ел биредә яши. 1 малай һәм 2 кыз. Также живут вот с китайскими шелковыми курицами. Алар Кытай тукымлы тавыклар белән бергә торалар. Ашауга килгәндә алары да талымсыз. Тавыклар ни ашаса, шуны бирәбез. Чиста су эчәләр. Павлиннарның үзенчәлеге малайлар көз аенда кыйрыкларын салалар. Хуҗалыкта күркәләр, күп сандагы ак, көрән, яшел, зәңгәр су төстә күкәй сала торган тукымлы тавыклар да бар. Әлеге үй фермасын карауда Светланага әнисе булыша. Авылда яшәүче балалар бу зоопаркта еш кунак була. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Сугыш чоры балалары күргән авырлыкларны бер нинди бизмәндә дә үлчәрлек түгел. Сугышның һәр көн булып торган ачы хәсрәтен, ачлыгын, хәерчелеген, якыннарны югалту кайгысын олылар белән бергә балалар да кичергән. Киләсе язмабызның герое сугыш чоры баласы Нурия Садыйкова. Үз бәхтен ул бик күп михнәтләр аша тапкан. Тумышы белән Нурия Садыйкова Чүпрәле районының Чаткылбашы авылынан. Матур табигатьле әлеге авыл хәзер Чипказбаш дип атала. Сугыш афәте килгәндә Нуриягә нибары 13 яшь була. Июнь айында бер вакытны Ульяновский урамыннан каядыр барам инде. Мин ул вакытта 13 яшендә. Халык җыелган бер телеграм, бик телеграм баганасы, аның башында радио. Шул нине багананы чырнап алган инде халык, туктап, тыңлап торалар. Объявляет, началась война дип инде. И вот шуннан соң инде мин 13 яшеннән зурлар белән бергә рәттән эшли башладым, эшлим. 95 яше белән барса да, хәтере Субханаллах. Балачак елларын, гомумән ашыйсы ризык йөрткән тормыш еллары турында ул көне буе да сөйли ала. Тракторда эшләдем, яхшы эшлидем, доска почетадан бер дә төшмәдем.
постоянный лашы капачуты идем инде. Шулай итеп, анан соң 4 ел үтте, инде сугыш туктады. Бер шул инде үзебезнең районныкы бер егет бар иде. Шуның белән танышып иргә чыктым инде. Ана менә шул Румия булды. Гомер үтте, эшләдем. Кая эшләсәм дә яхшы эшли идем. Бердә инде премиясыз да, несез дә калмый идем инде. Нурия апаның хылкы шундый, ул бер кайчанда күңелен төшермәй, киләчәккә өмет белән карый. Һәр яңа туган көнгә шатлана. Хәер, шатланмаслыкмыни, бердән-бер кызы Румиясе тәрбиясендә, кадер-хөрмәттә, анык-аныкчыкларның күңел җылысын тоеп яши. Көн сайын булмаса да Ак әби Нурия Садыйкованың зур гаиләсе бер табын янына җыела. Нурия апаның күңелендә ул бирешмәскә кирәк. Әле мин совсем тиге биткән әби түгел әле. Менә шундый аларның һәрберсендә шундый яши. Мин исемә төшерәм әнине. Ул ниндидер сорауларны ниткәчтән без әйтәбез. Әни, син моны аңламыйсың бу инде тиге тормыштагы дип ул әйтә. Мин бит әле үлмәгән, мин аларны аңлыйм әле, миңа әйтегез дип шулай әйтәйди. То есть алар тоже безнең тормышта шулай ук актив катнашырга телиләр, аңларга телиләр, ярдәм итәргә телиләр. Язмыш сынауларын күп кичергән хезмәт ветераны бәхетнең, матур тормышның кадерен яхшы белә. Сугышлар гына була күрмәсен дип, намаз сайын дуга кыла. Мөршидә Җиһан, Ләлә Зәйнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. 13 июньгә кадәр Казанда төрки халыкларының 15-нче Нәүрүз халыкара театр фестивале бара. Спектакльләр Казанның 6 театраль мәйданында тәкъдим ителә. Фестиваль Татарстан Республикасы Мәдәният министры, Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасы театр эшлеклеләре берлекләре, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры ярдәме белән Мәдәният милли проектын тормышка ашыру кысаларында оештырыла. Тулырак Фәннур Хәсәнов язмасында. Фестиваль репертуары күп төрлелеге белән аерылып тора. Монда бөтен дөнья классикасы да, этник мәсьәләләр дә, заман драматургиясе да бар. Узган елгы Нәүрүз фестивале Башкортстан Республикасы мәдәниятына багышланган булса, быел фестиваль заман төрки халыклары театр сәнгатен яктырта. Татарстан телерадио компаниясының иҗат төркеме чираттагы тамашага кунакка килде. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры бинасында Буа дәүләт драма театры Тимур Куловның Шыбага исемле әсәрен күрсәтте. Бу Нәүрүз фестивале 15-нче тапкыр торган Нәүрүз фестивале. Бу татар театр сәнгатенең казанышы, зур казанышы. Чөнки Казанда үтә торган бу фестиваль төп фестивальләрнең Төркия дөньядагы театр фестивальләренең берсе. Моның аягында басып торган фестивальләр. Бу беренчедән бүген дефицитка бара торган иң кирәкле берләрнең әйтеп китәсе белә аралашу чарасы булып тора. Театрлар арасында нидер диалог бар килә һаман Төрки дөньядагы театрларның беренче шәһәрдә һәм инде Казанда үтүгән шушы мәркәзебезне бизәп, шундый матур вакытта сабан туйлары арасында алдыннан ниндидер үзегне тәкъдир итүдә күрсәтүдә. Аннан соң бүген бик зур авангардта баралар татар театрлары алга чыкты. Рәсәй күләмендә милли театрлар арасында татар театрлары, менә Әлмәт театры, Әтнә театры, Минзәлә театры, Түбән Кама бүтән театрлар шундый зур күтәрелеш кичә. Мин дә теге академия театрларында әйтмим. Алар булай да инде зур. Монда бит әле кичә шәһәрдәге театрлар әлбәттә менә булар барсы бергә шушы тагы да байта тулыландыра шушы безнең үзебезнеке булган Нәүрүз фестивале. Фестивальне туган телләр һәм милләтләр юлында үткәрү бик күркәм күренеш. Төрки халыкларының Нәүрүз театр фестивале аралашу, ярышу мөмкинлеге генә түгел, тамырларыбызга мөрәҗәгать итү. Төрки халыкларының бөтен театр оешмалары өчен дә актуаль булган уртак принципларны барлау. Бу татар хатыннарының язмышы турында. Бuna dibetlikte bulmayı, şu dibetlikte zinginlikte bulur. Bugün ben anın ismi de metafiziki, mistisiki
көрінішті болған хәлләр. Мында үлем дә бар, мында әлдермештән дә нәрсәдер бар, мында бер-бернең арбалы хатыннарында да бар, мында бәхетсез теге татар хатыннар күрми, алардан да бар. Бу ничектер җыелган менә татар хатын образы бөтен нәрсә бит ничек башланып китә. Үлек өстендә утыра. Менә каршыга җыелганнар да үлек өстендә утыра. Ахырда килеп чыга. Совсем теге Агата Кристидагы шикелле вакыйгалар. Һәрберсе үзенең тарихын сөйләп чыга, һәрберсе үзенең хатирәләре белән байыта. Унда шундый үрелеп бара, тиз бер сәгатьтә 20 минут, аннан артык бармый, җиңел карала торган, җиңел кабул итә торган, безнең 12+, 12-дән соң карап була. Монда әллә нәрсә юк, монда бар, ниндидер менә һәрбер кеше теге Либәдәдәге шикелле нәрсәне алып китәргә тиеш. Менә бу спектакльләр трансформерлар. Тәүбә спектакльдә, бөек спектакльдә без гомумән шул юнәлештә эшлибез. Теге алай булай дип түгел, шашылып менә барабыз шул юнәлештә. Беренче теге Станиславскийның әйткән алтын сүзләре бар. Тамашачы спектакльгә керергә тиеш, бер төрле улардан чыгарга тиеш үзгәреп. Бераз генә булса, на йот. Үзгәреп тиеш. Менә шундый тамашачыны үзгәртә. Бүгенге заман кешенә битараф калдырмый торган, аның ниндидер кылларына басым ясый торган, шундый аны үзгәртә торган, яхшы як әлбәттә. Шундый трансформация спектакль. Фестиваль программасында Казахстан, Кыргызстан, Азербайҗан, Төркмәнстан, Үзбәкстан, Таджикистан һәм Россиянең милли республикаларыннан 25 театр катнаша. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Тапшыруыбызны китап ачтым сәхифәсе белән дәвам итәбез. Исәнмесез. Яңа татар китаплары белән сезне мин Ләлә Зайнуллина таныштырам. Академик, элеккеге мәгариф министры Наил Вәлиевнең репрессияләнгән Әхмәтша хәзрәт Исламшинның язмышы китабы чыкты. Басма КГБ архивыннан алынган документларга, дәүләт тарафыннан сер итеп саклана торган материалларга нигезләнеп әзерләнгән. Китап Наил Вәлиевнең бабасы 1950 еллар башында репрессия корбаны булган Әхмәтша хәзрәт турында документаль стильдә язылган. Яңа китап Фәннәр академиясендә тәкъдим ителде. Дәвәтибез төрмәдә утырган икән дип. Дәвәти турында документ җыя башладым. Белдем инде КГБда саклана икән аның эше дип. 80 елның ахырында яза башладым. Менә бу китап минемчә, мин аны просто архивно-следственное дело актарып чыктым. Комментарий биреп чыктым. Ул беренче китап татар муллаларының репрессиялар турында. Бер нәрсә кешегә зыян китермәгән, дөрес юл белән барган кешене менә алганнар да аны преступник иттеләр инде. Кызыгы шул инде, менә без хәзерге замана кешеләре 21 гасырда яшәүчеләр киләчәктә шундый нәрсәләрне тыярга кирәк. Киләчәк үткәнебездә. Тарих бер кашан да зыянлы булмый, тарихны белмәсәң киләчәгең булмый. Әхмәтша хәзрәт 1920 елларда башка имамнар кебек тикшерүчеләр белән хезмәттәшлек итү турындагы документка кул куйган. Хәзрәт документка кул куйса да, донослар язмаган. Моның өчен тикшерүчеләр аны җәберләргә тотынганнар. Китапта үзәк изгеч вакыйгалар күп. Кул бармакларының кәкрелеге аның һәр бармагын 10-15 мәртәбә сындыру сәбәбе. Шистайдан 2 кешенең доносы нигезендә Әхмәтша хәзрәт Исламшинны 1950 елда 10 елга Кемерово өлкәсенә лагерга җибәргәннәр. Соңрак билгеле булганча, шул тикшерүче язучы Аяз Гыйләҗевне да җәберләгән. Менә бер кичкенә генә шәхеснең язмышын барлау ул безгә зур фаҗиганы күрсәтә бу чиракта. Монда сүз бара бер авыл имамы Әхмәтша Исламшин, безнең академик Наил Мансур улы Вәлиевнең бабасы язмышы турында. Ул 50 елларда репрессия корбаны булган һәм нахакка аны төрмәгә ябып, яла ягып, мәҗбүр иткәннәр үз авылдашларына, фикердәшләренә каршы сүз әйтергә. Ул сынмаган һәм аның язмышы безнең өчен үзенә күрә бер гыйбрәтле язмыш булып тора. Монда Наил Мансурович Вәлиевнең зур эшен әйтеп узарга кирәк. Ул үзенең бабасының язмышын күрсәтеп, үзенә күрә безнең илнең язмышын да күрсәтте. Шуның аның язмышы аша без шушы чорның сулышын сизәбез дип әйтергә мөмкин. Тарихка җитдирәк карарга кирәк. Тарихта гыйбрәт бик күп.
тарихтан без өйрәнергә тиеш бер нәрсәгәдер. Без аны кабатлый алмыйбыз. Без ул хаталарны да, без анда булган уңышларны да кабатлый алмыйбыз. Ләкин без тарихтан һәрвакытта да гыйбрәт алырга тиеш. Татарстан Фәннәр академиясының президенты Мәгъзүм Сәләхов китап авыр укыла, әмма яшьләр аны укырга тиешлеген ассызыклады. Совет тарихын өйрәнү өчен бу бик мөһим һәм кирәкле чыганак. Тарихта беренче тапкыр татар һәм якутларның уртак антологиясе нәшер ителде. Ул татар һәм якут язучылары иҗатын тәрҗемә рәвешендә биргән 2 китап. Анда 20дән артык әдипнең иҗаты тупланган. Әлеге басмаларны тәкъдим итү кичәсе Казанның Ныгай кунакханәсе Тукай залында узды. Бик күп халыкларның, бигрәк төрки тугандаш халыкларның әсәрләре татар теленә тәрҗемә ителеп чыкты. Татар әсәрләре аларның телендә бигрәк тә менә Балкар, Кумык, Ныгай, аннан соң инде Казак. 2015 елда бик зур фестиваль булган иде, поэзия фестивале, шул төрки халык шагыйрьләренең инде. Менә анда якутлар килде, якут сахалар, һәм алар белән без шундый тыгыз элемтә урнаштырып калдырдык. Алар иң беренче булып, әле без теге җиң сызганганчы антология чыгардылар, татар шигърияте антологиясе. Якутлар бит алар төрки халык булса да бездән географиядан шактый еракта урнашкан. Һәм алар менә теге изоляциядә камилләшкән. Аларның телләре архаик, борынгы төрки тел ниләре катламнары саклана. Якут һәм татар язучылары дуслыгына нигез электән салына. Хезмәттәшлек үзара мөнәсәбәтләрне ныгыта. Нәшер ителгән җыентыкка 20 татар шагыйренең әсәре кергән. Алар арасында Клара Булатова, Гәрәй Рәхим, Ринат Харис, Рифат Сәләх, Ленар Шаих һәм башка язучылар бар. Проект авторы Татарстан китап нәшрияты мөхәррире Ленар Шаих тамырларыбыз бер. Бер-беребезгә карата кан тартуы да көчле ди. Татар шагыйрьләрен якут теленә тәрҗемә иткән Рөстәм Кажинкин без иң әүвәл дуслык күпере төзедек. Татарстандагы яшь язучылар белән элемтәне ныгыттык. Тамырларыбыз бер булса да авырлыклар бар. Татар телендә булган гыйбарәләр якут теленә туры килми. Шуңа да һәр сүз өстендә аерым эшләргә туры килде. 2015 еллардан бирле ел сайын Якутиядә Бийек кар хәрәкәте дигән фестиваль уза. Безнең урысча әйткәндә Благодать большого снега була инде. Шул конкурска, шул фестивальгә барып, без инде якут әдәбияты белән, аларның шагыйрьләре белән, язучылар белән инде күптән таныш, бер-беребезне беләбез, бер-беребезне тәрҗемә итәбез. 2020 елны Ленар Шаих җитәкчелегендә бер төркем яшь шагыйрьләр, шул вакытта алар да әлбәттә бергәләп шул татар телендә дә якут поэзиясенең үрнәген тәкъдим иттек. Рөстәм Кажинкин белән Елизавета Мигалкина дигән шагыйрьләрне мин тәрҗемә иттем. Һәм анда да шул якутчасына да минем шигырьләрне берничә шигыремне алып, шулай тәрҗемә итеп тәкъдим иттеләр. Якут телендә. Шөкер. Якутия язучылар берлеге рәисе урынбасары Гаврил Андросов әйтүенчә, якут теленә тәрҗемә иткән антологияны китапханәләргә таратканнар. Димәк, Якутиядә дә татар шигырьләрен укыйлар. Мәңгелек туңлык хөкем сөргән тарафта көн күрүче, кардәш төрки халыкларның хис-тойгылары аша язылган шигырьләр һәркем күңеленә хуш килер дигән теләктә бүгенгә саубуллашам. Исән имин булыйк. Уникаль телесәяхәт 12 июнь Россия көнендә онлайн-платформада киң илем туган илем дигән тәүлек буе эшли торган телевизион марафон узачак. Аны бөтен Россия дәүләт телерадио компаниясе холдингы үткәрә. Марафон илнең барлык төбәкләрен мәгълүмат киңлегендә берләштерәчәк. Безнең телерадио компания тамашачыларны республикабыз белән таныштыра, зур репортажлар әзерли. Без Казанны, Болгарны һәм Свияжскины төбәгебезнең гаҗәеп табигатен күрсәтәчәкбез. Гореф-гадәтләр, мәдәният турында сөйләячәкбез. Марафон көн батыштан көн чыгышка таба барлык сәгать поясларын кулачлаячак. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.